Hayırlı kiş, isemmesiz, hürmetli tamaşaçılar. Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Başkırtıstan'dağı vakilligi hem Başkırtıstan Tatarlarının milli medeni avtonomisi konatasında şıkıp külüşü İhlas Balkış tapşırığının yoğun şıgarılışın ihtibarınızda təqdim etəbiz. Bizden bugünkü kunağıbız Ufa Nur Tatar Devlet Teatrının direktörü, Başkırtıstan'ın ot kazangan medeniyet hizmetkarı Firzet Feritulu Gabidullin. Firzet Feritulu, hayırlı kişiler isemmisiz? İsemmisiz, hayırlı kişiler, Gürşat isemmisiz. Nişik halleriniz, nişik kına kilbiştiniz? Evet, Allah'a şükür. Hallerimiz evet, keyiflerimiz kütarenki. Çünkü jey, otpuskalar vakıta jite. Yakınlaşa. Yakınlaşa, icat mezgilimiz yabıldı. Yemin ederim Firzet Feritulu şu sebeple sizinle şakırdık da indi kunakka bugün. Süyle bu tek zelizin harmine Ufa Nur Tatar Devlet Teatrı özünün 31-ci icat mezgilin tantanalı rövüşte yapıp da koydu. Eyi, eyi, Allah'a şükür. Şunun turuna nindi spektakl bilen yaptığız, nindi his duygular geçirdiğiz, şuşuların borsunda beyne-beyne tamaşaçılarga süylesegiz? Eyi, bilesiz mi? 31-ci icat mezgiline kilgende şunu aytasım kile, bir mezgil aytırga kerek, Kuterinki buldu, iş bir kub buldu. Ul spektaklerden tış bitinde biten şoralarda buldu, gastrollerimiz de buldu, festivaller de buldu. Etirge kerek 31-ci icat mezgilin başladık. İng birinci zor vakıga bilen biz Grozny şehrinde, Çeşniya Respublikasında onda bulduk. Federasiya degen teatral festivalda qatnaştık. Zifa Kadirova'nın bölünşe işlengen spektakl bitinde Fatima bilen bik Umuşlu yaşadık debetlerge kerek. Eğinde ondan kaytu bilen gittik Perim ülkesi Kudınkır şehrine Sapşini degen teatr festivaline. Bu festivalinde bigerek de kuanışlı buldu. Çünkü bu festivalde bizden Fatima spektaklinde tüp rolünü başkaruşu aktrisibiz, talantlı aktrisibiz Çulpan Rayanova şuşa spektaklinde oynayıp Fatima obrazı için en yakışı hatın kız rolü nominasiyasını alayak buldu. Bu bitinde teatrağına tülgün ben Respublika için de big zor derece. Şuna kure şunday spektakliler bulur, festivallerde kuatlaşırız. Doğum da hala bitinde birdek zayıfkılar, birdek festivallerga mine olay versa kütüp Turabız tağın cevaplar, o festivaller indi olda da bulur degen ümitte turabız. Eğinde mizgilini yaptık, indi bizden büyük legendar dramaturgımız Mirkader Feyzi'nin Galiya Banu spektakli bilen. Etirek gerek, özü bizden milli klasik edip etirek gerek, halık bir yaratta. Şuna kure indi matu ettirip de mizgilini yapkanda, şu folklor, tatar, özü bizden tatar folklora betinde etirek gerek. Müne şunda spektakli yapsak, kungilli betinde halıkka. Kişi rahatlanıp yolda spektakliler koradı. Bir kub spektakliler neydik. Hemen de spektakliler şuşu sezon dövründe 5 spektakli bir çıktı. Onlarını aytıp etirek gerek. Birisi indi Urus dramaturgi Igor Vitrienko'nın Tili Biyu deyip etirek gerek. O spektakl bugün künde bir uğuşlu repertuarımızda bara. Kubrak dinden de yaşlar, jüriler deyip etirek gerek. Şuna göre spektaklilerimiz bara. Hemen indi kreditka olungan hatın Aygiz Bay Muhammedov'nun. O spektaklin bir gerek halkımız yarata. Kişi zalda bara ona karamastan o spektakliler. Künde de betirge tuğul müne spektakl sayın şığırım tolu halıq. Rahatlanıp, külüp, şuatlanışıp, ilmayışıp alıp, qaytıp biter şu bir kuanışlı vaqiga. Şığırım tolu halıq degeş bu orında tamaşaçılarının ihtibarın jelib etesikle sizinin teatrğa kilgeş gül eyte tırgan bir sözügez ne? Siz eyte ediniz her vaqıtta da. Müne minim hıyalım teatrda bir vaqıt işiklerde şirat bulsun, spektaklilerimizde halıq kirelmi tırsın, biletler bulmasın, kassılarda deyidiniz. Demek siz bit hıyalığınızın tırmışka aşırıp kilesiz. Ayy, şulay, şundayraq, o niyetler bile bari delik, mene elde bar ol, bulur deyip olayım, bulur deyip, şundayı küngede jeter biz ala birse, onun için küşlü, kuvvetli spektakliler gerek. Halk kungunla utip, mene rahatlanıp koruyturgan spektakliler bulsa, en mühimi şul bit, profesyonel derecede spektakliler bulurga deyiş. Nindi janra qaramasan, ol drama mı, komedia mı, tragedia mı, hem gümmen bütten janra bulgan baqıtta da, teatr özünün işin bişligeşlerge deyiş. Türlü yaqlap, profesyonel derecede. Onday piyasalarımız, milli piyasalarımız bik kub. Tatar başkırt piyasalar bik kub. Elbette aytere kerek, dünya dramaturgisi de kerek, Urus klasikisi de kerek, elbette bağlar içinde spektakliler kerek. Her birisi bulurga teyiş, mine qalsa, her birisi bulurga teyiş mine indi.
Ансы да бар, мысы да болар, бұларға тиеш. Эй, магазинде, кибетте, мәселен, онда тауарының түрлісі болған, театрда, демек, сөйлеп, оларға мүмкіншілік бар. Эй, шулайда, мен сіз милли классика дейдіңіз, шушыңа кері бұрылып, қойтып, Ғалия Бану турында бірнеше ғана сөз сөйлеші келді. Ялғышмасам, сіз өткен сезонында Ғалия Бану білен япқан едіңіз. Эй, биыл да міне Ғалия Бану спектакль білен ябылды сезон. Эй, дегіз әлзінхар, білуімше, Камал театры әр уақыт өзлерінің сезонларын Зәңгәр шәл спектакліне аша. Әлесің, мұнда мен дұрыс аңласам, Ғалия Бануны шулай оқ, сіз неше айтым, милли шушы ахаңны көрсетуші спектакліңізді гіл ябырға деп қолданмақшысыз ма? Неше айтыр шулай, яки ошырға, яки ябырға театраль сезонына? Шынлап та, міне Камал театры бетінде, Ғалиасқар Камал театры Зәңгәр шәл білен сезон мезгіліне ёба. Біз енді міне шушы Ғалия Бану спектаклін шулай ойладық, сөйлешінген, коллектив біле сөйлешінген, һәм енді бас режиссер біле шулай сөйлешінген. Біз мезгіліне һәр вақытта да Ғалия Бану білен ябашақпыз, һәм енді бұл Нұр театрының традицияларына кіруге тиіш деген ой фикірде жүреміз. Һәм енді сезонны мезгіліне матур деп тамамлау үшін һәр вақытта Ғалия Бану спектаклі болашақ. Шушы спектакль эшетергә кирәк репертуарда озын-узак еллар ул спектакльне инде әлбәттә теге алышына битен артистлар алышынган вакытта да яңа артистларны кертеп шу спектакльне озын-узак еллар репертуарда апарга дигән уй ниятләребез бар һәм шулай булачак та Алла бирсә. Тагын инде спектакльләр килгәндә бик күп спектакльләр булды, шуның тагын берсен әйтәсем килә. Менә инде сезон мизгел ябылуга ябылган вакытта без инде күптәннән уй фикерләп йөргән спектакль минем инде Нур театрына килгәчтендә шушы шулторда улидерим туташ деген спектакль, урыша прерванный полет. Бу инде спектакль тулысынча Сахипҗамал Хизатуллина Волжскага аның иҗатына, аның гомумән аңа багышладық. Чөнки инде бу күп аның турында күп сүзләр әйтелде. Һәм инде тамашачыдан да бик белә безнең театрны ачкан кешеләрнең берсе Сахипҗамал Хизатуллина Волжска һәм ул аны ачты да. Шуңа күрә бу спектакльне премьерасы булды. Һәм инде бу спектакльга бик күп өметләребез бар. Фестивальләргә йөртергә, Татарстанга алып барырга, бу фестивальгә, менә Нәүрүзгә барырга тиеш идек. Өлгереп булмады, чөнки сәбәпләре бик күп булды. Төрле сәбәпләр белән без бара алмадык, әмма ләкин без аны вәгъдә бирдек инде сөйләшендә Татарстан белән дә без аны әлбәттә Татарстанга, Казанга, түл Татарстанның зур-зур шәһәрләрендә дә күрсәтәчәкбез Алла бирсә. Шуны әйтергә кирәк, спектакльдә төп рольне башкаручы Башкортстанның халық Татарстанның отқазанған артисткасы Фина Мансуровна Валеева. Бұл енді дүрісінше, һәм енді шулай бұларға тиіштер деп ойладық, шундай ой фикірге келдік, һәм қарар қылдық. Енді шушы ролі үшін бұл Сахипҗамал Хизатуллина Волжская медалін аңа тапшырдық. Бу урында тамашачыларга тагын бер әйбер әйтеп үтәсем килә, бер сүзне. Сез Фирзат Фәритович театрга килгәннән соң үзегезнең максатыгыз итеп ялгышмасам куйдыгыз. Беренче татар актрисасы, беренче төрки актрисасы Сахипҗамал Хизатуллина Волжскайның исемен үз театрыбызда кысаларыннан башлап җибәреп күтәрүне. Әлбәттә, әлбәттә. Һәм бу урында әйтергә кирәк, менә медальнең исемен миңа укып үтергә туры киләчәк. Театр сәнгатенә керткән зур өлеш өчен Сахипҗамал Хизатуллина Волжска исемендәге медаль барлыкка китерелде Уфа Нур татар дәүләт театры. Әйе, әйе. Шул медаль турында һәм бу уйның ничек башыгызга килгән килүе турында сөйләп үтсәгезче. Шул Сахипҗамал Хизатуллина Волжскайны алыйк. Әгәр ул тырышмаган булса шушы елларда, шу 12-нче елларда тырышмаган булса, кем белә? Бәлки бүген көндә без Нур театры булмас иде дә. Әйтергә кирәк, бик күп көч салган ул ханым шушы театрны булдырыр өчен. Һәм дөресен әйтергә кирәк, әзрәк кенә онытылып та киткән. Онытылып та киткән. Әгәр дә без менә милләт буларак, халык буларак үзебезнең шәхесләребезне күтәрмәсәк, аларны мәңгеләштергә тырышмасак, ничек була, кемгә кирәк ул? Ул безгә кирәк. Безгә кирәк, безнең халыкка кирәк. Без әйтеп барсақ, хөкүмәтебезгә әйтеп барсақ, хуҗаларыбызга әйтеп барсақ, әлбәттә ул әйтергә кирәк, бик әйбәт нәрсә бит инде. Шуңа күрә ул шуңа да уйланган әйбер, бу медальне эшләгән вакытта инде шу төрле уйлар булды. Ничек кенә булса да Сахипҗамалның исемен мәңгеләштерәсе килде. Һәм
İng birinci bulup medalin işledik. Bitinde mine Sahip Cemal Medatülünü Volskin'in medalin. Hemini tağında planlarımız var. Neşik kına basa da süleşiler başlandı. Allah'a şükür akırıngına. Tiyatrda barilyef buldurğa idi. Bunu min maksat etip özüme koydum. Hem Allah birse, Allah birse min bana işleyecek min. Elbette bir üzümle min bana işleyelim. Mandayın hükümet yerdeme gerek bulaşak. İki Respublikanın yerdeme gerek bulaşak. Süleşiler başlandı. Allah birse, Allah birse bu eybir bulur deyip mütlenem şanıp duram. Siz ne kulağa kilibilekeş? Hılayı kuşsa elbette o iş o azağına kadar yetişecek. Eyi. Firzat Feritoviç, tağın bir festivaller turunda sile bittiğiniz. Şundan son min sizindeki tağın gastroller boyunca da soru vermek istedim. Elgi de bayağı siz tiyatra kiyenge 3 yıl. Tügaş şu günlerde Nur Tiyatrı'na jidakşı bulup geliyorum. 3 yıl ötüp gitti. 3 yıldan ötüp gitti. Mine bit ütken gömür eyme okkan su. Kilgende siz özünüzge şulayık bir maksat koyup kilgen ediniz. Gastroller geografisini kiyeytem deyip. Maksatlarınızga erişesiz mi? Erişebiz Allah'a şükür. Elbette mine April ayında bizim zor gastrollerimiz ütti Kozan'da. Etirek erek büyük matur gastroller buldu. Şul Hatli Tataristan halkı, Kozan halkı bizim soğungan. Şul tiklim matur edip korşu oldular. Şul tiklim kümüllü buldu. Rahat bulup kaçtık Kozan'dan. Elbette Kozan, emelekin geografiyini zor ettirge degen sözden, mine Allah'a şükür. Amin. Ağımdağı yılının 30 ноябрь һәм 1 декабрьдә без Мәскәүдә гастрольдә булачакбыз. Московский мюзик холл дип әйтергә кирәк, Садовый кольцодагы ул бик ни үзәктә, Мәскәүнең нәкъ үзәгендә дип әйтергә кирәк. Без уны яшабыз 2 спектакль Фатима һәм инде Күлмәгез мин үләм дигән спектакльләрне. Инде 24 елның март аенда әлбәттә 2 елга барачакбыз. Мәскәүгә барачакбыз. Без инде Вахтангов театрында әйтергә кирәк, тарихи сәхнәдә уны яшабыз. Тагын бер спектакль, но театр булгач тербетин әле сөйләшүләр бара. Вахтангов театрының җитәкчелеге белән алай берсә Мәскәүнендә тагын кабатлыйбыз март аенда. Инде 24 елның азагында Санкт-Петербург шәһәрендә зур гастрольләребез узачак. Ой, сыпханала планнарыгыз зурдан тормыш каршысын дип язып. Амин, амин. Фирдат Фәритович, инде чынлап та сезнең театрга килүегезгә 3 ел хөрмәтенә тагын бер сорау бирим әле. Сез Уфа Нур Татар Дәүләт театрының җитәкчесе булгандан соң театрга исемнәр, бүләкләр, звание дигәндә, алмасын өчен званиелар кыйылды гына. Күмдегез сез инде күп еллар менә көткән, көтеп ала алмаган артистларга инде зур яшкә җиткән артистларыбыз ниһаят сез килү белән исемнәр алды. Җиңелеш түгел бит инде бу. Шуның турында сөйләп үтегез әле. Җиңелеш түгел, дөресен үзем генә беләм. Җиңелеш түгел, әмма ләкин чынлап та мин килгән вакытта мин аларны бит дөрес әйтергә кирәк, мин аларның башында беләм, кайсы белән бергә укыдык, кайсы белән инде сөйләшкән вакытларда булды. Мин әйтер идем вакытында булмаган званиелар. Ә ул менә әле кирәк, яш вакытта кирәк. Кайтагач звание кирәкми. Ана дөрешен әйтергә кирәк, ул дөрес шул бит инде аның. Шул күрә бик күп күч салынды. Килгәчтендә өтендә Аллага шөкер театрның 30 еллыгын үткәреп, бик зур күләмдә үткәрдек. Анда звонилар булды. Һәм инде мизгил ачылганда, мизгил ябылганда рәхмәт хөкүмәтебезгә. Барабыз, сурыйбыз, бирәләр. Бирәләр. Ә биргәч мин әйтерим, мин нәрсә дип әйтерим? Зур рәхмәт, чөнки театр эшли, театр иҗат итә, театр дәвам итә. Шуңа күрә театр эшләгәч звонилар да булырга тиеш. Ул артист өчен әйтергә кирәк, артист нәрсә инде ул? Аның зарплатасы әз булган вакытта да аңа бит шул звание кирәк. Звание кирәк. Халык артисты да кирәк. Татарстанныкында Аллага шөкер биреп торалар. Шуңа күрә мин бик шатмын алар өчен. Мин аларга звание биргән саен үземә звание алган кебек тигенә шуны кабул итәм дә шуңа күрә бәбиләр кебек шатланам дисең әйткәндә. Минем аны күргәнемдә барыш тамашачылар бу чын дөрес. Сез һәр вакыт аны сөенеп, канатланып китәсез. Бөтен кешене шуны. Артистларга звание биргәндә. Шуннан соң звание дигәннән инде Фирзат Фәритович сер түгелдер, сезгә дә быел 50 яшь тула бит. Шулай икән шул. Нинди планнарсың? Сез бит үзегез бигрәк тыйнак кешесез. Әйе. Сезгә нинди званиелар алабыз бу ел? Эшләргә дә эшләргә. Минем Аллага шөкер. Мине халык белә. Тамашачылар да беләдер инде бәлки хәзер Уфа халкы да белә, республика Татарстан да белә шуңа күрә. Булганына канагатьме, булганына шөкермен, рәхмәт. Шул гына. Оңлашылды. Ярар, ә менә театрның планнарын сез бераз сөйләп үттегез инде. Әлегә планнар
халыкны ял иттерү шулай бит? Эй, халык ялга китә, Алла бирсә, отпускаларга китә, чыгу белән июль азагы, август башларында Алла бирсә эшкә чыгабыз. Һәм чыгу белән инде тотынабыз зур күләмле эшкә. Ул да булса Мостай Карим'нең ой тотылган төндә дигән трагедиясенә тотынабыз. Алла бирсә, Мостай аганың туган көненә октябрь айында, октябрьнин урталарында премьерасы булачак бу спектакльнин. Инде параллельно режиссёры театрыбызның баш режиссёры Азат Җиһаншин. Параллельно уж тагын бер чакырылган режиссёр ала бирсә, спектакль хатына әле килешүләр бара. Һәм тагын инде параллель 3-нче спектакль ушул караштары барачак. Бу инде балалар өчен диге яңа елларга киятләр дибез бит инде ёлкалар дибез. Шарль Перроның Золушка дигән матур гына бер әкияте чагыла бирсә. Әйне тагын да алла киткән вакытта, 24-нче елның февраль аенда яш режиссер инде, яш булуына карамастан, бик дәрәҗәле режиссер дип әйтергә кирәк, бүгенге көндә Галиаскар Камал татар дәүләт академия театрында режиссер булып эшләгән Айдар Жаппаров бездә постановка башлаячак. Әле бүгенге көндә сөйләшүләр бара, ул безгә тәкъдим итә, без әле алып куябыз, без тәкъдим итәбез, ул алып куя, шуңа күрә менә инде Алла бирсә, сентябрь аенда аның белән инде килешүен килештек. Материал турында, пьеса турында сөйләшүләр бара, һәм инде сезонның май айларында 32-нче театраль мизгелнең май айларында Алла бирсә премьера булачак. Ис китмәле шәп яңалык, Фәрдәвич. Амин, тормышка ашсын. Амин. Инде театр менә сезнең көчегез, тырышлыгыгыз белән театрның түбәсе яңарды. Инде театр яңа ша барсында клош әйп, яңа ша әйтеп каршы ала. Финанс мәсьәләләргә кагылышлы рәвештә, шушы ремонт мәсьәләләренә кагылышлы рәвештә алдагы ораларда нинди планнарыгыз бар? Әйе, Аллага шөкер, төбәбезне яптык, бик матур дип җылымды театр, Аллага шөкер. Бик суык иде. Кышкында суык булганында, менә хәзер инде ни? Түбәне япкач бигрәк җылымды театрыбыз матур иде дип әйтергә кирәк. Хәзер инде планнарыбызда театрның фасадын дип әйтергә кирәк. Фасадын ремонтларга ниятлибез, сөйләшүләр бара. Бәлки Алла бирсә дим инде 2-нче елга фасад ремонтлап, матурайып театрны буяп, тәрҗәләрне алыштырып, алар искереп беткәннәр бит инде. Шуңа күрә аларны биш алыштырып, һәм инде театрның теге тирә-ягын матурлап, асфальтлар җәеп, шундый уйлар, планнар бар. Бүгенге көндә инде аукционнар, конкурслар үтте, театрны җиһазландыруында дәвам итәбез. Ут бик күп алында быел, ут җиһазлары, музыка җиһазлары бик алынды һәм алынып бара. Бу әле яңарак кына рәхмәт Ратиф Әлиш Хабировка, безнең главабызга, республиканың башлыгы, яңарак кына җиңел машина алдык администраторларга, районнарга, шәһәрләргә йөрергә. Ну автобусны турында бөтен халык белә. Һәм менә август айларында Алла бирсә тагын бер грузовой дип әйтергә кирәк, машина алабыз, декорация ташырга бәле кирәк инде, чөнки КамАЗларыбыз гына бар. Менә шундый планнар, эш бара, эш гөрелеш дәвам итә. Искитмәле зур планнар шынапта. Кадерле тамашачылар, сез инде Фирзат Фәритовичне, Фирзат Габидуллинны мөгаен Туймазы театрында эшләү дәвреннән беләсездер. Шуңа күрә аңлыйсыз инде без бүген ут кебек шәхес белән аралашабыз. Һәм Фирзат Фәритович, инде эфирыбыз озагына якынлаша. Сезнең тамашачыларга, артистларга һәм гомумән театр тирәсендәге кешеләргә булган теләкләрегезне дә ишеттерсәгез. Кадерле тамашачылар, театрга килегез. Әлбәттә без күз ойларында, сентябрьнең азакларында ачылабыз, 32-нче иҗат мизгелен ачабыз. Шуны әйтерим сезгә. Театрга килегез, театрны яратыгыз, сәнгатьне яратыгыз. Исәнлек телим, саулык телим, тазалык телим. Бүгенге авыр заманда сабырлык телим. Без нәрсә булганын, иртәгә нәрсә булганын белмибез. Бер сәгатьтә нәрсә булганын белмибез. Шуңа күрә тормышның ямен, кадерен, гаиләләрегезнең кадерен белеп, рәхәтләнеп яшәп, театр белән бергә яшәргә Ходай насип итсен. Амин, рәхмәт сезгә. Кадерле тамашачылар, бүген сезнең игътибарыгызга Уфа Нур татар дәүләт театрының директоры, Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фирзәт Габидуллин белән әңгәмә тәкъдим иттек. Аңлыйсыз инде, менә Фирзәт Фәрит улы кебек кешеләр, шәхесләр, алар милләт дип кычкырып әйтмичә генә милләт өчен күп дәрәҗәдә зур-зур эшләр башкаралар. Шулай бит. Нур театрының үсеше бары да сезнең күз алдында килеп чыга. Шулаймы?
Шуңа күрә хөрмәтле тамашачылар, инде киләсе очрашуларда Фирзат Фәритулын шәхес буларак та ашырбыз дип ышанып калабыз. Үзенең тыйнаклыгы белән ул бәлки бүген үзе турында сөйләмәгәндер дә. Ә сезгә инде мин чынлап та театрга ишрак йөрергә, театрда күңелегезне тынычландырырга дип чакырып калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.